Кадерле дуслар, безгә бүген кунакка Татарстанның халык артисты Илсаф килде. Илсаф, исәнмесез? Хәерле көннәр. Һәм без Илсаф белән уйлаштык та, менә Илсаф исеме ничек җырлый икән дигән сорау туды башта. Әйдәгез, Илсаф исеменә исемнең һәрбер хәрефенә берәр җыр сездән. И хәрефе. Әйе. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай, бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ил хәрефе. Л безнеңчә. Любовь похожая на сон. Аннары тагы ничектер инде аннар? Белмим. Илсаф, әйме. Илсаф С хәрефе. Сандугачлар ияләшкән, су эчәргә миләшкә, кайгыларым бетәр иде, сине күреп сөйләшсәм. А хәрефе. А хәрефе. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре. Шулай? Ф. Фа. Хит 90-х. Файна, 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 файнана. Шушы җырларны да тыңлап үстек дип әйтәсез киләме инде? Әйе. Яшьлек җырлары. Сез дә шуларны тыңлап үстегез, мин дә шуларны тыңлап үстем. Рәхмәт. Шәһри Казан язмыш газетасында Илсаф белән әңгәмәне күрерсез, җәмәгать.